Сталин деугә синең күз алдыңа кем килә? Син аның турында беләсеңме? Минем күз алдыма Кырыс дәүләтнең башлыгы килә. Мин аның идара иткән вакытында колхозлаштыру булганын беләм. Аның грузиннардан килеп чыгуын беләм һәм Кырыс булуга карамастан, хәзерге әби-бабайлар шул вакытлардан кире кайтуын бик телиләр. Ә менә син үзең теләр идеңме? Юк. Ни өчен? Ул чөнки мин аны куркыныч кеше дип уйлыйм. Икенче хатыны да аның кырыслыгына түзмичә үз-үзен үтергән. Сез менә бу мәгълүматларны каян беләсез? Тарих китапларыннан. Әйе, Кызыксынасыз? бераз. Тагын нинди мәгълүмат әйтә аласыз? Дәүләттәге бөтен кешеләрне Кырыс тоткан һәм нинди дә булса үзе уйлап тапкан төрле причиналар аркасында ссылкаларга җибәргән. Татарларга ничек караган? Анысын әйтә алмыйм. Сталин турында күп нәрсә беләм. Минемчә, Сталин ул әйбәт кешеләр булган бер яктан. Бер яктан бераз начаррак та, чөнки ул татар әдәбиятының алтын фонды бик әйбәт шагыйрьләрне юк иткән. Шуларның берсе Галимҗан Ибраһимов, Кәрим Тинчурин, Хәсән Туфан, Аяз Гыйләҗев. Аларны ул Себергә, төрмәләргә иткән. Шунда алар үлгәннәр. Шул заманга кайтырга теләр идеңме Сталин чорында? Юк инде. Хәзер Сталин идара итсә ил белән. Юк, чөнки Сталин идара иткән вакытта ул бик авыр заманнар булган. Сугыш вакытлары, ачлык. Сталин вакыты, идара иткән вакытта халыкка бик авыр булган, чөнки ул шундый тиран булган, шулай әйтик. Әйе, бик шундый җавыз. Кешеләр анардан курыкканнар, берәр сүз әйтергә ярамаган. Идара иткәндә аның политикасы бик кырыс була. Бөтенсенә дә бик Ул идара иткән чорда дәүләт алга киткәнме? Нинди дәрәҗәдә булган дәүләтнең үсеше? мәгә алга киткән, ул индустриализация барлыкка килә. Шул вакытта ул нинди кимчелекләре булган аңзурны халыкларга карата? ГУЛАГ, НКВД, язучыларны сөргөнгә сөрү. Ул бит язучылар дәүләткә карата берәр Каршымы? дәүләткә каршы булган әсәрләр язсалар, язучыларны ссылкаларга җибәргән булган. Аның булган ике хатыны, шул беренче хатыны үлгәннән соң ул бик кырысланган һәм икенче хатыны аны кырыслыгына түзмичә үзенә кул сала. Аның 3 баласы була. Беренче хатының баласы белән ул бик яхшы мөнәсәбәттә була. Икенче хатыны үлгәннән соң аның кечкенә кызына 10 яшь була. Ул әтисен кичерә алмыйча бөтен аралашуларын үзә. Бүген көндә мәктәп укучылары Сталинны татар теле, татар әдәбияты, тарих дәресләреннән ишетеп беләләр. Әлбәттә, элекке буыннар, алар фильмнар, кинофильмнар карап, пропаганда, матбугат аша беләләр. Тормышыбызда Сталинның сәясәтен кат-кат искә төшерү әлбәттә матбугатта да бар. Сталин чорындагы тәртипне кире кайтарырга кирәк диләр. Бу әлбәттә безнең җәмгыятебездәге тәртипсезлекне күргән өлкән буын кешеләре авызыннан чыга. Менә безнең бит әле таякның икенче ягы бар икәнен дә онытып җибәрмәскә кирәк. Татар әдәбиятының шундый күренекле шәхесләрен юкка чыгарган, аның сәясәте, ул атаклы кешеләрдән генә түгел, миллионланган корбаннарны юкка чыгарган. Кырым татарлары язмышын искә алсак та, менә шундый шәхес икәнен дә онытмаска кирәк. Әлбәттә, балалар элекке заманнарда кебек үк Сталинны тулы канлы иттереп күз алдына китерә алмыйлардыр. Чөнки мәктәптәге бу чорны өйрәнүгә сәгатьләр тиешенчә бүлеп тә бирелмәгән. Әмма аның халык язмышында, милләт язмышында нинди урын тотканы турында алар мәгълүматлы.